Xayrlı kün Tatarstan, xayrlı kün hürmetli televizor qaroşçılar. 22 iyul ertesinde мен Айзила Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген Татарстанда яңгыр, шуңа күрә идән чыкканда кул чатырларыгызны алырга онытмагыз. Узган атна Керәшен халкының иң күркәм бәйрәмнәренең берсе Питрау узды. Халыкта Питрау үтте, җәй бетте дисәләр дә, бердә бер чылмык әле җәйнең нәкъ уртасы, шуңа күрә рәхәтләнеп ял итәргә, күңелле сәяхәт итәргә вакыт җитәрлек. Ә без сүзебезне Питрау турында дәвам итеп, Татарстанның Мамадыш районы Җири авылында узган күңелле бәйрәм мизгелләрен карап үтик. Питрау бәйрәме, яки Петр һәм Павел көне, Керәшен татарлары һәм христиан диненә караган милләтләрнең улуг бәйрәме. Питрау ул табигатьне ылылау, аңа табыну, аның матурлыгына, иркенлегенә мәдхия җырлау, биргәненә шөкранә итү. Халыкның алда торган олы һәм җаваплы эшләре, игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Республика күләмендәге Питрау халык бәйрәме һәр елны Мамадыш районының Җири авылында уза. Татарстан телерадио компаниясе иҗат төркеме дә бу күркәм бәйрәмнең шаһитлары булды. Әйтергә кирәк, күп еллар оештырыла торган Питраудан һәр чак бары тик яхшы хисләр генә кала дисәк тә, бер дә ялгыш булмас. Һичшиксез, Җири авылындагы Питрау бәйрәме Керәшен мәдәниятен бөтен барлыгы, матурлыгы һәм төрлелеге белән күрсәтә ала торган бердән-бер зур мәйдан. Бу көнне Тырлау тау итәгендәге чәчәкле болынлыкта әкияти шәһәрчек үсеп чыккан иде. Һәр төбәкнең үз йорты бар. Кунак булып кергән кешеләрне тәмле сыйлар, хөрмәтләр көтә. Питрау бәйрәме тарихы белән танышасың килсә, Питрау музее ярдәмгә килә. Яшьләр һәм балалар мәйданчыклары да үзенең тамашачыларын җылы күңел белән каршылый. Кунакларны шушындый гүзәллектән хозурланырга дип, мөгаен барлык юллар да Җиригә илтәдер. Бирегә район авыллардан, республика шәһәр бистәләреннән генә түгел, Башкортстан, Удмуртия, Чиләбе, Самара һәм башка бик күп өлкәләрдән дә кунаклар килде. Гомумән бу бәйрәм үзенең кычагына бик күпләрне сыендырды. Концерт заллары, мәдәният йортлары моның кадәр күп кешене туплый алмый. Питрау бәйрәме аланы Керәшен мәдәниятын зур мәйданга чыгаручы урын. Үзеңнеке үзәктә диелсә дә, бу бәйрәм күп милләтле илебезнең бар халкында берләштерүче бәйрәм. Һәрберсе шатлана, ярыша, узыша, һич сыный, уйный, көлә, җырлый, бии, ягъни аны бар халыкта үз итә. Милләтләрне саклау, алар арасында мөнәсәбәтләрне ныгытуга корылган сәясәт кысаларында үткәрелә торган бер мәдәни чара булып тора. Аның төп роле шунда. Республика Удмуртия тәңкәләр! Челябинская область, Сандулайчылар, Чебаркульский район! Истәлекле көннәрнең берсе Питрау, җыр, моң, табигать, чәчәк һәм дуслык бәйрәме. Питрау барлык урф-гадәтләрне саклап, бар халыкның актив катнашуын күздә тотып оештырыла. Шулай үткәнебезне онытмыйча, алга матур планнар корып, дус тату яшәргә язсын. Ежегодно в Татарстане проходят праздники русской, татарской, марийской, мордовской, удмуртской, чувашской культуры. В год родных языков и народов единства
эта добрая традиция обретает свое особое звучание. Мы гордимся тем, что в республике сохраняется и приумножается неповторимое культурно-языковое и духовно-нравственное богатство всех народов, проживающих в Татарстане. Праздник Петрау по праву считается одним из самых больших праздников и приходится на самую красивую пору лета. Не зря его называют праздником цветов. Этот народный по духу праздник – яркий пример сохранения и развития богатой самобытной культуры Крешин. Петрау шешек бәйрәме. Шушы аланда үскән шәшәкләр, һәрберсенең үз төсе, үз исе бар, матурлыгы бар. Барсын җыйсаң, хуш исле, төрле төсле букет килеп чыга. Без Крешеннәр шул букетның бер шәшәге. Татарстаныбызның милли йөзен, милли төсен матурлап, баетып яшибез. Когда мы помним свои традиции, когда мы им следуем, мы живем. Жив народ, а значит и есть перспектива его существования и развития. Бу бәйрәм безне тагын да якынайта. Без төрле милләт вәкилләре, төрле дин әһелләре, төрле дин тотучылар әлеге бәйрәмдә барыбыз да катнашабыз. Петрау ул җәйнең кыл уртасы. Бу көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында үзгәреш чоры башлана. Нәкъ көн уртасында кошлар сайраудан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырулардан файдалы диләр. Шуңа күрә иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыелган кыр чәчәкләре белән өй эчен, капка һәм кыймаларны бизәгәннәр. Бу гадәт бүген дә сакланган. Туганнар, тирә күршеләр, авылдашлар бер-берсенә кунакка йөришкәннәр. Яшьләр төнне болында, кырда, урман аланында күңел ачып үткәргәннәр. Төрле уеннар уйнаганнар. Бу кояш каравыллау дип аталган. Борынгылар әүвәлрәк аның дини ягына күбрәк әһәмият бирсә, хәзер ул элеккедән килгән гырыф гадәт һәм юлалар, төрле уеннар, ярыш, җыр биюләр белән үрелә. Аны кайберәүләр кичке сабантуйда дип атый. Петрау хәзер яшьләрнең һәм өлкәннәрнең бергәләп күңел ачу, кызлар һәм егетләрнең танышып, аралаша торган бәйрәме дә. Şükür, yıldan yıl Petraubuz bizning eng matur күркәм бәйрәмнәрнең берсенә әверелде. Республика күләмендә түгел, бөтен Россия күләм барлык кешеләр менә шушы матур бәйрәмне көтеп алалар. Үзегез күрәсез, нинди атмосфера, үзегез күрәсез, нинди шатлыклы йөзләр. Барыгызны да шушы матур бәйрәм белән кайнар котлыйм. Мен шуны әйтәсем, мен татар булсам да, туымышым Актаныштан булсам да, мен бик озак 19 ел яшәдем Крешин авылында, Мөтим районының Уса авылында яшәдем. Шуңа ул Крешиннәрнең гырыф гадәтләрен, җырларын белә идем яшьтән үк. Алла шөкер, әйбәт, көн матур, кешеләр матур, бәйрәм матур. Бәйрәмдә бүләкләр, тәбрикләүләр дә, шатлыклы күрешүләр дә күп булды. Бер төркем уңганнарга, актив җәмәгать эшлеклеләренә Татарстан иле җитәкчеләренең рәхмәт хатлары, мактау кәгазьләре, мактау билгеләре тапшырылды. Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм данлыклы хезмәт юлы үткән алдынгылар да мәйдан алдында мактау данга күмелделәр. Аларны зурлап, тамашачыларны хөрмәтләп, Бәрмәнчек Крешин фольклор ансамбле, төрледән төрле бию театрлары төркемнәре, җыр ансамбльләре артистлары чыгыш ясадылар. Россия төбәкләре һәм Татарстан районнары фольклор коллективлары, күренекле сәхнә йолдызлары, театральләштерелгән музыкаль композиция геройлары мәйдандагыларның кәефен тагын да күтәрде. Данлыклы төркемнәрнең чыгышлары да тамашачыларда соклану уятты. Организации Крешин Республики Татарстан Константиновой Лидии Семеновне. Мен инде шулай шат, минем күпме 46 ел һәр сәхнәдә, менә шул иҗатыма менә бу бәя бирелде. Мин бик тә шат. Инде алга таба да шул исәнлек, саулык булсын иде. Шулай дуслар белән күрешергә ясын иде. Гомумән бик зур рәхмәт. Минем коллектив үзенә бер төрле Крешин
формаларын, керешін мелизматикасын, керешін пурмаларын саклап, яшәтеп, шуларны өйрәнеп, біз нәк керешінче алып барабыз эшне, нәк безнең традиционный культураны дәвам итүче, без носители менә шушы үзебезнең керешен культурасын. Менә бу минем өчен иң мөһим әйбер бүгенге көндә. Кәеф тә әйбәт, көч тә бар. Аннан соң эшләгән эштә күренеп тора, ахрысы ничектер күрәләр, әйбит. Менә күрәсезме? Гаҗәп бу табигать күп матурлык. Карагыда никадәр халык, нинди тәртип. Я бөтен сеңгезләрне карагыз. Бөтенесен нурлы бит. Бу бит керәшен бәйрәме. Керәшен бәйрәме. Менә нәрсә безнең менә шу бөтен республикадан гына түгел, башка өлкәләрдән килгән дә, алар ансамбльләре үзенчәлекле, шушындый матур җырлары, биюләр белән, халыклары белән, алар гаҗәп матур бәйрәм ясаганнар. Бу безнең республикада инде чын мәгънәсендә бөтен зур ил күләмендәге матур, җәйге, табигый дуслык бәйрәме. Питрау мәйданында җыр биюләр белән бергә төрле уен, ярыш, бәйгеләр бергә үрелеп барды. Бәйрәмнең төп өлеше булып көрәш буенча ярышлар тора. Мәйданда кул көрәше, гер күтәрү, шүлмәк вату, утын яру һәм кисү, себерке бәйләү, питрау тақиясы үрү, питрау букеты тезү, таяк тартышу, капшык киеп йөгерү, су ташу, куян, әтәш тоту, катыктан тәңкә эзләү, аш кашыгына йомырка салып йөгерү, аркан тартышу кеби гадәти уеннар белән бергә керәшеннәрнең питрау бәйрәмендә генә була торган уеннар да оештырыла. Шундыйлардан кул белән балык тоту, елга өстенә аркылы сузылган авыш баганадан атлау, агым су уртасында урнаштырылган шыма баганада капшык белән сугышу уеннары мәйданга килүчеләрдә зур кызыксыну уятты. Питрау шибәрен сайлау, питрау учагын кабызу да бәйрәмнең бер бизәге булып тора. Ушакны питрау шибәре кабыза. Ушак янында кичке әйлән-бәйлән уены, биюләр, ушак аркылы сикерүләр белән бәйрәм дәвам итә. Булар барысы да халыкка күңел ачу өчен менә дигән форсат. Әйе, Питрау Россия Федерациясе төбәкләренең күп милләтле халкын берләштерүче, керәшен мәдәниятын күрсәтүче, борынгы йолаларны туплаган, яшьләрдә туган җирләренә мәхәббәт тәрбияләүче бу гүзәл бәйрәм хезмәт сөйгән халкыбызның үзара килешеп, хөрмәт белән тату гомер итүләренең олуг бер мисалы. Хәерле көн Татарстан тапшыру үз эшен дәвам итә. Шушы көннәрдә Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Бөтен Россия конкурсы лауреаты Харис Шәрип улы Нигъмәтҗанов арабыздан китеп барды. Халык музыка уен кораллары ансамблен оештыручы һәм аны дистәләгән еллар буена җитәкләүче улуг шәхесебезгә апрель аенда 75 яшь туласы иде. Аның якты истәлегенә багышлап, Татарстан дәүләт телевидениесе архивында сакланган халык музыка уен кораллары ансамбле чыгышын тәкъдим итәбез.
Үз эшенең нәтиҗәсен күрү мөгаен кешенең иң олы горурлыгыдыр дип яза Ринат Мөхәммәдиев. Һәр барчагызга бүген башкарган эшләрнең уңышлы нәтиҗәсен күрергә язсын. Ә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.